Сөембикә журналын бик яратып укып бардык гомер буе. Һәм менә шушы журнал 94 елда мине Килембикә конкурсына алып килде дә инде. Ул вакытта менә бу 93 елның бугай җәйге соннарында булса кирәк, көзгә таба белдерү басылып чыкты. Сөембикә журналы Килембикә дигән конкурс үткәрә. Менә шушындый биремнәр, катнашырга теләүчеләр, кайнаналары белән бергә яшәүчеләр, киленнәр бу конкурска рәхим итегез дип. Һәм мин үземнең мөмкинлекләрне барлап инде, мин бит авылда яшим, кайнанамнар белән яшим, балалар үстерәбез дип, шушы Килембикә конкурсына гариза бирдем. Шуннан башланып китте инде, безнең белән эшләделәр мондагы кызлар. Ул вакытта редакторыгыз Туфитуллова Роза Рахматулловна иде, Филсинә ханым, аннан соң Гөлнур ханым, Роза Мулланурова, Розалар, менә алар хәтердә калган, алар безнең белән бик яхшы эшләделәр. Сәхнәгә күтәрерлек дәрәҗәдә инде безнең репетициялар, бер атна буе монда репетицияларда йөрдек. Алдан инде биремнәр үтәгән идек. Ул биремнәрдә не үтәп чыккач, без башта ничәдер 100, хәзер хәтерләмим, ничәдер 100дән калдык. 50 ничәгә бугай, аннары монда Сөембикәгә килдек. 50-60 ханым инде. Шулардан сайлап алдылар безне 7 кешене. Һәм без опера балет театрында, ялгышмасам шунда узды ул. Сәхнә бик дәрәҗәле иде. Һәм кунакларда бик дәрәҗәлеләр иде анда. Тулы залга, аншлагка менә шушы Килембикә конкурсын күрсәттек. 94 еллар кире тарихка кайтып карасак, менә бүтән яктан бит инде тормышыбызда, бүтән яктан әзрәк булганган дип әйтим, менә кая тарафлар югала башлаган вакытлар бит ул. Әзрәк кенә үзгәрешләргә кирип барган вакытлар. Һәм менә шушы чакта безне ул Сөембикә җыйнап, туплап, бу бит бүтән Россия күләмендә булды. Татар хатын-кызларын җыйнап, безгә юнәлеш биргән кебек булды ул миңа. Һәм менә мин гомер буе шушы юнәлешне үземә кыйблам итеп яшәгәнмен икән дип йөрим, искә алып шушыны. Чөнки мин һәр вакыт менә җиңүче булганнан соң, мин татар хатын-кызлары арасында иң яхшы Килембикә, килен, Улынырсы авылы, Теләче районы. Накре хәзердә шунда яшәп ятам. Ничек кабул иттеләр сезнең җиңүне? Ирегез, кайнаналар, кайнаталар, балалар дип әйтик. Җиңүне шатланып инде. Шатланып каршыладылар. Авылдашларыгыз кутлагандыр. Кутладылар, шатландылар. Әни менә кайнанамның сүзләре исемдә әле. Миңа шундый сүзен әйтте инде. Ул вакытта инде минем үз әнием үлгән иде. Кайнанам белән яшәдем мин 30 елдан артык шул авылда инде, Улынырсы авылында башта бергә яшәдек, аннары башка чыктык. Минем ирем аларның өлкән малайлары. Рәхмәт дип әйтте инде, Нурания дип эндәшәде. Рәхмәт, син безне бүтән Татарстанга таныттың, илгә таныттың. Менә син безнең шушындый киленебез. Менә шул җөмләсе истә калды. Менә шул дәрәҗәне тотарга тырышып яшәдем инде. Нурания ханым, менә сезнең бу тышлыкта иннәрегездә шундый шәп тун, бу тун бүләк буларак бирелгән дип уйлыйм. Бүләк тун бу. Бүләк тун. Ләкин ул тунның аңлавымча, соравыгыз буенча, язмышы ничек дип сорый торгансыздыр. Тунны алдым, бүләк булды. Ләкин минем холкым шундыймы, тормыш шундый булгандырмы? Мин бик шатландым ул тунны алганга. Ул тунны сатып, мин бик күп әйберләр алдык без ул вакытта. Туныгызны калдырмадыгыз үзегезгә. Үс башлар алдым, үземә алдым, иреме алдым, ковер алдык, пылесос алдык. Безнең яңа йортка күчкәнрәк, яңа йорт дип эшләгән җиребездән биргән йортка инде күчкәнрәк вакытыбыз иде. Менә күрәсез, менә монда келәм юк. Менә шул тунны сатканнан соң менә монда келәм алып җәйдек без, идәнгә келәм җәйдек. Тегү машинасы алдым мин. Аннан соң үземә, иремә күн курткалар бик модада иде. Балаларга әйберләр алдык. Менә шулай итеп тун минем менә шушындый бартерга китте. Ул заманы шундый иде бит. Бартер заманнары иде. Менә шул конкурстан соң Филсинә Хакимова килеп, өйгә килеп, менә шушы фотоларны эшләп, миннән интервьюлар алып киткән иде. Ул вакытта әтиләре кырда чәчүдә иде. Без балалар белән менә интервью биргәннән соң җыелышып фотога төштек. Балаларның язмышлары ничек булды? Менә монда 4 балам да янымда. Беренчесе менә улым
хәзер ветеринар, Олабу, Чаллыда яши, Олабуга ветеринария станциясында эшли. Аннары икенче кызым Алиса, әнә теге яктагысы. Ул үзебезнең Теләче районында Ямбулат дигән авылда эшли, балалар бакчасында мөдир булып эшли, татар теле әдәбияты, тарих бүлеген бетерде. Аннан соң өченче кызым Миләүшә, Чаллы дәүләт драма театрында актриса, хәзерге вакытта әле декрет ялында. Һәм соң менә бу минем итәгемдә утыра инде, Нурисәм минем, ул вакытта 2 яшендә тулган иде бу гаяланың. Ул шулай ук безнең филология, татар теле әдәбияты бүлеген бетереп, хәзерге вакытта укытучы, шулай ук декрет ялында. Вакытта Келимбикә конкурсында чыгышта мин Киндерләр элдем дигән борынгы татар халык көе җырлаган идем. Шәл бәйләү сулларын күрсәтеп, шәл турында сөйләгәнем хәтеремдә әле. Татар хатын-кызларына хас бит инде ул шәл, затлы кием бит инде татар. Хәзер дә шәлләр бәйләү белән шөгыльләнәсез. Хәзер шөгыльләнмим, ләкин шөгыльләндем. Хәзер пенсияда инде, хуҗалыкта эшлибез. Ирем белән маллар асрыйбыз, Виктория үстерәм, ансы минем эш инде, умарталар белән шөгыльләнәбез. Балалар инде алар эшләп үстеләр, балаларның балалары шушы безгә кайтып, җәй көннәрендә эшләтү, хезмәткә якынайту максаты куям инде мин. Менә эшләсеннәр дип уйлыйм инде. Киндерләр элдем кибәргә генә, яңгырлар яумаса, кибәрләр әле, яңгыр яумаса, кибәрләр әле. Кар урманнарының эчкәйләрендә кырау сукмасмы, яшел миләшне кырау сукмасмы, яшел миләшне.